аңа туп-тура киттем карап. Чаптыра атларны күчер, чаткалап та тарткалап. Тау башына салынгандыр безнең авыл. Бер чишмә бар, якын безнең авылга ул. Авылыбызның ямен, суы тәмен тоям. Шуңа күрә сөям җаным тәнем белән. Әйгәле күбәрәк, сөрелер шигергәләп, бу кадәр күп очып бармыйсың син ничек? Бу кадәр күп очып бармыйсың син ничек? И туган тел, и матур тел, әткәм-әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Была такая правда и ложь. Говорят, когда на свете лишь была одна вода, ложь и правда на просторе в волнах плавали тогда. И Господь двух спорщиц этих наградил одной ладьей, и они друг против друга сели в лодочке одной. Но недолго плыли мирно наша правда, наша ложь, ведь когда нет дружбы, тотчас все хватаются за нож. Су анасы. Жәй көне ісі havada min суда құйынам, езәм, шәшрәтәм, уйныйм, шумам, башым белән суны сізәм. Шул рәвешчә бер сәгать ярым кадәрле уйнагаш, инде шәят бер сәгатсез тирләмәм дип уйлагаш. Йөгереп чыктым судан, тиз-тиз киендем үс башым. Куркам үзем әллә нидән. Юк янымда юлдашым. Бер вакыт китәм дигәндә, төште күзем басмага. Карасам бер куркыныч хатын утырган басмага. Төнгә каршы ялтырый кулындагы алтын тарак. Шул тарак белән утыра, тускыган сачын тарап. Тында алмыйча торам мин, куркып кына тешне кысып, шунда яр буендагы куе агачларга псып, чәчләрен үргәч тарап, сикерде төште суга ул. Шунда да китте, тәмам юк булды күздән шунда ул. Инде мин әкрен генә килдем дә кирдем басмага. Ой, җен уныткан ахры калган тарагы басмада, як-ягымда һич кеше юклыгын белдем дә мин, чаптым авылга, таракны тиз генә элдем дә мин. Әйтәле күбәләк, сөйләшик бергәләп. Бу кадәр күп очып армыйсың син ничек? Ишексең тормышың, ишеккән күрмешең. Сөйләп бирше төзеп табаламсың ризык. Мин торам кырларда, болында, урманда, уйныйм шамын якты кем булганда, иркәли һәм сөя кояшның яктысы. Аш буладыр миңа чәчәкләр хуш исе. Тик гомерем бик кыска, бары бер көн генә. Бул яхшы, рәнҗетмә һәм тимә син миңа.